Кисеп аттым, утка яктым. Сүтелмәсне сүтә-сүтә, булды, җитте, мин таш түгел. Иң саф хисне тиңләп, чүпкә орып, бәреп, этеп читкә, ярый булсын ахыр чиктә, йөрәк үргән көяз бауны кисеп атам бүген төптән. Һәм иреккә. Үзем кигән, тынны, канны, җанны буган, кан корытып зәңгәр сөрткән элмәк инде яна утта. Бары бер уй. Хәзер генә. Сузылмасны суза-суза тарткан бауга кул киселгәч, каннан куркып хушны җуям. Син, үткән һәм киләчәкне ялгаучы бер мизгел генә, искә алып, янган уттан салкын суга керәм менә. Сүзсез дөнья яңгыратам. Ишетә алсаң, тыңлап кара. Җаным-тәнем белән сөеп, тынсыз гына китеп барам.